Халық ора спорт мастері, Европа, СССР, РСФСР чемпионы, 20 тапқыр Европа, Русия кубоклары иясе Нурия Нуретдинова районыбызның ғорурлығы. Вақытсыз орабыздан кеткен атаклы спортчының истәлеген мәңгілештірі буенча районда күп кырлы эш алып барыла. Төрле спорт чаралары оештырыла. Беренче башлангычы туган авылы Исәнбай авылыннан башлана. Biz anı gururlanabız. Çünkü простой авыл семьясына туып өскен кыз. Шундай зор уңышларга ирешүе белән аны барыбыз да беләбез бит. Ол мастер спорта международного класса. 113 кенә медале бар аның. 2 тапкыр Европа чемпионы. Андый кешеләр ул бик сирәк. Шуңа инде без менә аның истәлегенә Сабан туйларда үткәрәбез бәйрәмнәр. Менә бүген районда шушындай зур бәйрәм үткәрелә бит инде. Шуңа инде мин уйлыйм инде без алда көндә дә аның истәлеген онытмасбыз. Шушындай мероприятиеләр үткәреп торабыз. Безнең алда көндә планнар да бар инде. Аның үзенең туып үскән авылына Нурияның исем кушырга дип инде. Шуның өстендә эшлибез. Нурия Галихан кызы гаиләдә 3нче бала булып дөньяга килә. Гаиләдә бер туганнары музыкант, шәфкать туташы, хәрби һөнәрләрен сөйләсә, Нурия Нуретдинова өчен спорт бүтән булмышы, яшәеше була. Болашактан гел мәллә белән нәфсе. Күлмә киеп, йөрмәгел, шалбар киеп йөрде, безнең белән туп дип, ир-егетләр арасында үстенде. Шуннан 10нчы классны битергәч, Сәртән мускултар техникумда укырга керде. Шунда спорт белән заниматься башлады. Беренче курста Москва шәһәренә барып, ярышында катнашып, мастер спорта нормасы үтеп кайтты. Шуннан Советтар Союзының җыелма командасына алды. Шуннан башлап Советтар Союзы күләмендә чит илләргә ярышларга йөри башлады. Зур спорт дәрәҗәсенә күтәрелеп, халыкара класс спорт мастеры исемен алды. Ярыштан соң тренер, преподаватель булып эшләде Сәртән шәһәрендә. 3нче ел рәттән мәктәп укучылары арасында оештырылучы бәйгенең аерым спорт дисциплиналарын популярлаштыру, физик чыныктыру белән бер рәттән тәрбияви әһәмияте дә бик зур. Чөнки якташыбыз зур җиңүләргә, тырышлыгы, максатка ирешүчәнлеге нәтиҗәсендә лаек булган. Сегодня у нас принимают участие наши школьники, юноши и девушки. Так, первый этап они стреляют из электронной винтовки, юноши подтягивание, девушки отжимания, и будет потом соревнование по лыжным гонкам на 3 километра. Наша с вами задача чтить память о выдающейся спортсменке. Ярышта 9 команда үзара көч сынашты. Кийинки ярыш йомгаклары буенча 8-9 сыйныф укучылары арасында югары яркәйдәге 1нче гимназия 1нче, 4нче урта мәктәп 2нче, түбән яркәйдәге лицей командасы 3нче урынга иреште. 10нчы 11нче сыйныф укучылары арасында да 1нче гимназия белән 4нче урта мәктәп укучылары сынатмады, 1нче, 2нче урыннарны бүлеште. Бозтама командасы 3нче урынны яулады. 1нче урынны яулаучы командаларга кубок, барлык җиңүчеләргә медальләр һәм грамоталар тапшырылды. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.